Кабер янында Коръән укуга карата нинди хадислар һәм нинди дәлилләр бар? Бүген шуларны карап үтик. Беренчесе, Ибн Умардан килә. Ибн Умар кешене җирләгәннән соң, шул кабер янында Бакара сүрәсенең тәүге һәм азакы аятларын укый торган булган. Бу хәбәр килә Байхақида 7068 булып. Ләкин бу хадисның чылбырында Абдуррахман ибн Ала ибн Лаҗлаҗ дигән кеше бар, һәм ул кеше билгесез хәбәрче булып санала. Шуңа күрә дә бу хадис загыйф, ялган булып санала, һәм бу хадисне дәлил итеп алып булмый. Икенче хадис. Кем зыярат яныннан үтеп китеп барган вакытта 11 тапкыр Ихлас сүрәсен укый һәм шул Коръән укудан булган савапны зыяратта яткан мәетләргә багышлый, ул кешегә шул тиклем савап язылыр. Күпме шушы зыяратта мәетләр ята. Бу хадис шулай ук уйлап чыгарылган һәм ялган булып санала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу сүзләрне әйтмәгән. Шуңа күрә дә бу хадисне дәлил итеп алып булмый һәм ул хадис буенча гамәл кылу дөрес булмас. Өченче хадис. Кем зыяратка кирип Ясин сүрәсен укыса, шушы зыяратта яткан мәетләрнең кабер газаплары җиңеләйтелер. Һәм бу кешегә шул тиклем савап язылыр, күпме шушы зыяратта мәетләр ята. Бу хадисның хатта иснады да юк. Димәк, чылбыры. Бу хадис кемнән килгәне дә билгеле түгел. Шуңа күрә дә бу хадисне шулай ук дәлил итеп алып булмый һәм аның буенча гамәл кылып булмый. Дүртенче хадис. Кем җомга көнне үзенең әти-әнисенең кабере янына барып, шунда Ясин сүрәсен укый, ул кешегә гөнаһлары гафу ителер диелгән. Бу хадис шулай ук уйлап чыгарылган хадис булып санала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу сүзләрне әйтмәгән. Ул үлгәннән соң, бөек сахабалар үлгәннән соң, күпмедер вакыт үткәннән соң, ниндидер кеше шушы сүзләрне уйлап чыгарып, әйтеп, һәм шушы сүзләрне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга язган ялганлап. Һәм шушы хәбәр еллар аша, буатлар аша безнең көннәргә кадәр килеп җиткән. Ләкин бу хадис без аңларга тиешбез, ул уйлап чыгарылган. Димәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән сүзләр түгел бу. Шуңа күрә дә бу хадис дәлил була алмый һәм бу хадис белән гамәл кылуда дөрес булмый. Күрүебезчә, кабер янында Коръән укуга карата сахих, көчле, яхшы хадислар юк. Ә нинди гамәлгә карата сахих хадис бар микән? Шуны карап үтик. Мөслим хадислар җыентыгында 963 булып бер хадис китерелә. Кайда Айша радиллаһу анха Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга сорау бирә. Мин зыяратка кергәч, нәрсә дип әйтим ди? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйт дия дә аны бер дугага өйрәтә. Айша радиллаһу анха Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өчен иң кадерле һәм иң яраткан кешеләрнең берсе була. Әгәр дә зыяратта, кабер янында Коръән уку саваплы, дөрес, изге, Аллаһ сөйгән гамәл булса, ул һич шиксез шушы гамәлне үзенең иң яраткан һәм сөйгән кешесенә өйрәтеп калдырган булыр иде. Ләкин ул нәрсә дип әйтә? Коръән укы дип әйтми, менә шушы дуганы әйт дип әйтә. Шуңа күрә дә без Аллаһ каршында уңышка ирешәсебез килә икән, савап аласыбыз килә икән, җәннәткә керергә телибез икән, без тайпылмыйча Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның юлыннан барырга тиешбез. Шул вакытта без бу дөньяда да, ахирәттә дә уңышка ирешәчәкбез иншааллаһ.